Сәлам кызлар, малайлар. Гадәттәгечә, сезне тылсымлы һәм могҗизалы әкият иленә чакырам. Ләкин әкият тыңлаганчы, мин сезгә бер уен уйнап алырга тәкъдим итәм. Нинди уен дисезме? Хәзер белерсез. Без сезнең белән төрле музыка уен коралларын тыңлаячакбыз. Ә сез нинди уен коралы яңраганын белергә тиеш. Тыңлыйбыз. Нинди уен коралы дип уйлыйсыз? Әлбәттә, бу скрипка. Скрипка ул кыллы уен коралы. Аны 16-нчы гасырда уйлап тапканнар. Тагын бер уен коралын тыңлыйбыз. Бу уен коралын инде барыгыз да таныгансыздыр. Әлбәттә, бу фортепиано. Тагын бер уен коралын тыңлыйбыз. Бу татар халкының яраткан уен коралы гармон иде. Тагын тыңлыйбыз. Монсын кайсыгыз танады? Әлбәттә, бу флейта. Һәм бүгенге сөйләячәк әкиятем дә флейта турында булачак. Япон халык әкияте ул. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Музыка ярата торган бер кеше флейта сатып алырга уйлаган. Кибеткә килгәндә флейта сайларга тотынган. Әле берсенә үреп карый, әле икенчесен кулында әйләндерә. Шулай сайлый торгач, бер флейта эшенә бармагын тыккан бу. Бармагы кысылып калган. Тарта ди бу. Бармакның чыгарга исәбе дә юк ди. Ни эшләргә дә белми бу. Флейта сатып алынмаган бит әле. Аптырап торган сатучыдан: "Флейтагыз кыйммәтлеме?" дип сорый ул. Моның бармагы бик каты кысылып калган. Ничә дисәң дә риза булыр. Һәм 3 флейта бәясен сораган. Теге сатулашып тормаган, акчасын биргән дә китеп барган. Үзе чаба. Үзе авырткан бармагын флейтасы белән селкеп бара икән. Кинәт биек бамбук койма артындагы йорттан гаҗәеп матур флейта авазы ишетелә. Бармак авыртуы да онытыла. Тизрәк уйнаучыны күрәсе килә моның. Койма янына килә дә ярыктан карый башлый бу. Башын коймага терәп, карый торгач, кинәт башы коймага кысылып кала моның. Башын тартып та, боргалап та карый. Файдасы юк. Күпме тырышмасын, башын тартып чыгара алмаган. Флейтага кысылган бармагы да авырта башлый. Бу тавышны ишеткән йорт хуҗалары йөгереп чыгалар. Коймадан тырпайып чыгып торган башны күргәч: "Хей, нәрсә кирәк сиңа? Нигә башыңны тыктың анда?" дип кычкыралар алар. "Зинһар өчен гафу итегез", ди ул кеше. "Коймагыз кыйммәт торамы? Мин аны сатып алмакчы була идем." Менә шулай, дусларым, артык кызыксыну кайвакыт яхшыга илтми. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.